Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, таба койбір темалар турында. Ветераннар үшін госпиталь гадәти эш режимына күчән, дәваланучылар һәм табиблар истәлекләр белән уртаклаша. Белемдә стипендия да бирәләр, эшсез калучылар өчен бушлай белем алу мөмкинлеге бар. Татарстанда яшәүче 29 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы теркәлгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 24 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6308 очрагы теркәлде. Аларның 5128-е терелгән. Тагын бір кызыл зонага азрак. 5-нче шәһәр хастаханәсе артыннан сугыш ветераннары госпитальдә ковидлы профиленнән төшерелде. Толырак калдагы сюжетта. А вы уже делали несколько шагов самостоятельно? Да. Лариса Попова үпкәләрнең 75% зыян күргәч авыр хәлдә госпитальгә эләгә. Табиблар сүзләренә караганда, аның очрагында санаулы минутлар калып барган. Реанимациядә бер атнага якын яткан. Хәзер аның сәламәтлегенә бернинди дә янамый. Уңай динамика күзәтелә. Авырлыклар кичергәннән соң хатын-кыз табибларга коткарылган тормыш өчен рәхмәт белдерә һәм авырлык белән сүз таба. Это тяжело было вообще. И моей семье, и детям. Ради них жива осталась, наверное. Я думаю, что такой не вижу. Ради них. У них большое сердце, всем хватит. Табиблар сүзләренчә, эш дәврендә куркуга да вакыт булмаган. Нет, не страшно. Когда здесь работаешь, не страшно. Страшно, когда на улицу выходишь. Потому что люди там ходят без масок, абсолютно не понимая, что происходит. Вот им важно увидеть вот таких вот пациентов, да, которые могут поделиться опытом, что это все не сказки. Ярдәмгә республиканың башка шәһәрләреннән дә белгечләр килгән. 4 ай ковид госпитале булып эшләгәндә барлыгы 641 кешене дәвалаганнар. COVID-19-дан 2 номерлы шәһәр хастаханәсе, Тукай районы үзәк хастаханәсе һәм Алабуга район үзәк хастаханәсе корпусларының берсе эшләячәк. Провизор госпитале сыйфатында йогышлы авырлар хастаханәсе калачак. Хәзер әлеге медучреждениеларның стационарларында 300-гә якын кеше дәвалана. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Эшсез калган чаллылар эшкә урнашу мөмкинлеге белән түләүсез уку үтә алалар. Курслар Россиядә эш кадрлар үзәге майданчыгында оештырылган. Уку чорында 4500 сумнан алып 12130 сумга кадәр стипендия түләнә. Толырак калга таба. Анастасия бүген чәч тараш һөнәренә өйрәнә. Моторлык индустриясе аны һәр вакыт кызыксындырган. Направление выбрала такое, потому что мне очень нравится делать образ, создавать. Очень нравится стричь, красить. Поэтому выбрала. Обучение очень нравится. Педагоги очень хорошие, хорошо обучают. Все прям досконально. И помещение, все, и инструменты, все у нас есть. Чәч тараш, маникюр остасы, флорист, кондитер, визажист, тегүче, әлеге һөнәрләрне үзләштерү барысы да бушлай. Моннан тыш кадрлар үзәге компьютер грамотлыгына өйрәтү, веб-дизайнер ролендә үзеңне сынап карау мөмкинлеге дә бирә. У нас проходит обучение женщин, декретниц, находящихся в отпуске по уходу за детьми до 3 лет. Программа соцадаптации, которая проводится с безработными гражданами. Проводится профориентация школьников. То есть федеральный бюджет и республиканский выделяют необходимые средства, чтобы работали у нас в Татарстане эти программы. Курслар көндез һәм кичен шәһәр мәгариф учреждениеларында уза. Укуын тәмамлаганнан соң йомгаклау аттестациясе нигезендә студентка алган һөнәрен яки квалификациясын раслаучы документ биреләчәк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Авиарейслар кабаттан яңара. Россия хөкүмәте халыкара авиалемтә яңартылган шәһәрләр исемлеген киңәйтте. Ведомствода билгеләп үтүләренчә, Россия Федерациясе хөкүмәте карары нигезендә халыкара авиалемтә яңартылган шәһәрләр исемлеге Казан, Калининград һәм Новосибирск белән тулыланды. Россия һәм чит ил авиакомпаниялары очкычлары рейсларны 20 августтан ясый башлаячак дип искәрттеләр Росавиациядә. Исегезгә төшерәбез, 1 августтан Мәскәү, Санкт-Петербург аэропортлары халыкара рейсларны озата һәм кабул итә. Бу сезгә җиткерәсез соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Внимание!
Внимание! В выставочном центре «Экспо Кама» с 7 по 30 августа выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспо Кама». 0+. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205 342.